Есенмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы, студияда Лилия Гатина таба қойбір темалар турында. 22 марттан соғыш ветеранары үшін госпиталь ковид статусынан шықты. Медикларның іші һәм яқын күннерден инде үзгәрешләр булачак. Машина йөртү таныклыгы юк, тәрәзәләр караңгыланган һәм исере хәлдә. Дәүләт автоинспекциясы Чаллыда зур күләмле рейд үткәрде. Ярдәм итегез, без начар искә тынчыгабыз. Сидоровка бистәсендәге яшәүчеләр инде берничә ел подъездда һәм фатирдагы начар искә түзеп яши. Ни өчен идарә итү компаниясе чара күрми. Соңғы тәулектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәулектә коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 22 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19066 очрагы билгеле. Аларның 15796-сы терелгән, 6-сы узган тәулектә. Чаллының тагын бір медицина учреждениесінің қызыл зонадан шығардылар. Уртача алганда шәһәрдә ковид белән авыручылар саны тәулегенә 10-га якын теркәлә. 22 марттан сугыш ветераннары өчен госпитальдан ковид статусы төшерелде. Хәзерге вакытта табиблар ничек эшләячәк һәм якын көннәрдә нинди үзгәрешләр булачак? Толырак алдагы материалда. COVID-19 белән пациентларны дәвалау өчен госпитальдә 100-гә якын койка каралган иде. Исегезгә төшерәбез, февраль башында шундый ук статусны 5-нче санлы шәһәр хастаханәсеннән дә алдылар. Их было всего 7 человек у нас осталось. Мы их перевели кого-то в Тукаевскую ЦРБ, кого-то во вторую горбольницу, которые еще до сих пор работают ковидными госпиталями. С мая прошлого года по понедельник прошлой недели пролечилось около 1500 пациентов. 96% из этих пациентов были выписаны с улучшением. Барлык хезмәткәрләр дә COVID-19-га тестлар узган, бәхеткә каршы уңай нәтиҗәләр юк. Медицина персоналы гадәти эш режимына әйләнеп кайта. Сегодня мы уже открываемся как реабилитационный центр, мы вернулись к своей привычной работе. Мы рады, конечно, этому, потому что работать с ковидными пациентами тяжело, эмоционально тяжело. В плане опыта это неоценимый опыт, потому что это тяжеленнейшие больные, которых уже не отправишь в БСМП, а лечишь его сам. Инде күптән кирәкле тикшерү һәм реабилитация узарга ниятләгән пациентлар да ковид статусын төшерүгә шатлана. Я приехал из Нижнекамска. Лечащий врач сразу же направление дала сюда, в ваш госпиталь Челнинский. Документы все подготовили сразу же. Считайте, я сегодня выписали меня, и сразу же я сюда приехал. Все получилось удачно. Табиблар коронавирус шигенмәде дип кисәтә, шуңа күрә гап-гади куркынычсызлык чараларын игътибарсыз калдырмаска кирәк. Бүгенге көннән башлап Чаллыда COVID-19 авыруларына шәһәрнең 2 медицина учреждениесендә, 2нче шәһәр хастаханәсендә һәм йогышлы авырлар хастаханәсендә ярдәм күрсәтүне дәвам итәләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Машина йөртү таныклыгы юк, тәрәзәләр караңгылатылган һәм исере хәлдә. Дәүләт автоинспекциясы Чаллыда зур күләмле рейд үткәрде. Анда күп санлы юл патруль хезмәте экипажы җәлеп ителде. Нинди кагыйдә бозулар ачыкланды, бу хакта алдагы материалда. Ел башыннан 91 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Аларда 13 чаллылы зыян күрде дип белдерде ЮХИДИ башлыгы Радик Казиков. Балалар катнашында юл һәлакәтләренең артуы күзәтелә. Шунда 21 авария булган, 2 бала зыян күргән. Исерек машина йөртүчеләр аркасында 8 юл һәлакәте килеп чыккан, узган елда бу сан 6 булган. Рейд бер үк вакытта шәһәрнең төрле урыннарында старт алды. Безнең төшерү төркеме ЮХИДИ хезмәткәрләре белән автозавод һәм Тынычлык проспектлар кисешкән урында эшләде. Кагыйдә бозучылар юл патруль хезмәткәрләре яныннан узып китә алмады. 0,377 мг на литр. Бу машина йөртүче үз-үзен тотышы белән инспекторларның игътибарын җәлеп итте. Алар аның айнык булуында шикләнде һәм чынлап та бу шулай булып чыкты. Рейд вакытында исереклектә шикләнгән 9 машина йөртүче туктатылды. Тагын 3-се рульга машина йөртү таныклыгыннан башка гына утырган. 16дан артык йөртүче светофорны тыелган утына чыкты. 18-де караңгылыктагы тәрәзәләр белән тотылды. Башка төр кагыйдә бозулар арасында түләнмәгән штрафлар, балалар утыргычы, кирәкле документлар булмау кебек кагыйдә бозулар бар.
Основная цель мероприятия – пресечение управления транспортными водителями в состоянии опьянения, а также профилактика грубых нарушений правил дорожного движения. В общей сложности на линию вышли 16 экипажей. За время несения службы сотрудниками госавтоинспекции было выявлено более 130 административных правонарушений. Шола буенча дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләргә кагыйдәләрне үтәргә кирәклеге турында искәртү җыра һәм юлларда аеруча язгы каникул чорында игътибарлы булырга чакыра. Лилия Гатина, Александр Кощеев, Сергей Вильданов, яңалыклар. Беренче майдан тотылган автомобильләрне сату алу кагыйдәләре үзгәрәчәк. Машинаны сатып алу сату турында килешүне дәүләт хезмәтләре ярдәмендә гамәлгә ашырга мөмкин булачак. Бу документларны электрон имза белән имзаларга һәм аларны ЮХИДИгә теркәүгә цифрлы форматта җибәрергә мөмкинлек бирәчәк. Портал аша алыш-биреш үткәрү физик затлар өчен генә каралган һәм бары тик тотылган автомобиль турында гына сүз бара. Шул рәвешле кулланучыга сайтка транспорт чарасы паспортны теркәү турындагы таныклыкны ОСАГО полисын элекеге милекче исеменә йөкләргә һәм дәүләт хезмәтләрендә гариза бирергә кирәк. Моннан тыш сатучы үзенә дәүләт номерын калдырганмы, юкмы икәнлеген хәл итәргә тиеш. Ярдәм итегез, без начар искәтен чыгабыз. Безнең редакциягә шундый хәбәр килеп биреште. Сидоровка бистәсендәге йортларның берсендә яшәүчеләр инде берничә ел подъездга һәм фатирдагы начар искә түзеп яши. Идарә итү компаниясе чара күрми. Безнең сабырлык тиздән бетәчәк дип шикаят белдерә шулалар. Урынга безнең хәбәрчебез чыкты. С6 йортында яшәүчеләр безнең төшерү төркемен түземсезлек белән көткән. Подъездагы искә исә чынлап та түзәрлек түгел. Шунысы жәл, камера бу исне тыю мөмкинлеген бирми. Чаллар белдерүенчә, 5 катлы әлеге йортның подвалына су баскан. Первые года было все нормально, а вот года 2 тому назад началось у нас такое безобразие. Мы на первом этаже. Запах невыносимый. Нынче и зима-то холодная. Приходилось окна открывать, чтобы только немножечко хоть проветрить. Вот как жить нам на первом этажах? Тяжело сильно. Вонь вот это стоит вот целыми днями, сутками. Мы вынуждены открывать, значит, на 5-м этаже окошки. Это теплопотеря получается. А за квартплату лично вот мы платим 7 тысяч. Это за что такое? Фатирдан начар из барлыкка килү подвалны су басу белән бәйле бирдә булу сәламәтлек өчен куркыныч. Там имел место быть подпор колодца, в данный момент он устранен. В ближайшее время последствия засора будут ликвидированы, вода из подвалов откачана и произведена санитарная обработка подвальных помещений и общедомовых помещений в том числе. Шолларны тагын бераз гына түзүләрен сорадылар. Проблема тиз арада хәл ителәчәк һәм ис юкка чыгарга тиеш. Лилия Гатина, Руслан Мухаметов, Александр Кощеев, яңалыклар. Күп балалы ата-аналарга отпуск бирүнең яңа кагыйдәләре үз көченә керде. 3 һәм аннан да күбрәк бәлик булмаган балаларның ата-аналары үзләре өчен уңайлы вакытта түләүле отпуск алу хокукына ия булды. Яңалык кичкенә балаларына 14 яшь тулмаган гаиләләргә кагыла. Элек 12 яшьтән кечерәк 3 һәм аннан да күбрәк балалы хезмәткәрләргә генә уңайлы вакытта ял бирелә иде. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких. Электротранспорт приглашает слушателей на курсы водителей трамвая. Стабильная заработная плата, соцпакет, льготный стаж. Получите востребованную профессию. Телефон в Челнах 20 24 71.